Türkiye Татар тарихына караганда инде зур проектлар, күргәзмәләр көтелә. Казан Кирмәнендә инде элек Топкапы белән хезмәттәшлегебез әйбәт иде. Алар белән хезмәттәшлек алга таба дәвам итәчәкме? Һәм бу юнәлештә Төркия юнәлешендә эшләрегез булачакмы алга таба? Бүгенге көндә без инде иң зур күргәзмәбез һәм ул безнең өчен генә түгел, гомумән Россия турында сүз барса да, гомумән халыкара дәрәҗәдә дисәңгә ул Ибн Фадлан сәяхәте. Менә инде азакы ай бара, чөнки 21 сентябрьдә языла иде. Анда 5-6 Россиянең зур музейлары катнаша. 30-нчы елларда, 60-нчы елларда, тагы да иртәрәк елларда алып барган археологик эшләрнең табышлары менә шунда Татарстан җирендә, Әлмәт якларында, Болгарда, алар барысы да төрле Россия музейларында бүгенге көндә тупланган. Шуларны кабат кайтарып, менә үзебезнең халыкка, кунакларыбызга күрсәтүебез белән без төрле яктан карасаң да, бу күргәзмә чыннан да шундый күп кырлар эффект бирә торган күргәзмә дип саныйбыз. Бүтән проектларга конкрет Төркиядән нинди күргәзмә килә дип әйтәлмим, алайда Төркия дөньясына багышланган проектлар Кремльдә булып тора. Безнең хәзер инде тагы без Татарстан үзебездә Төркиядә яраның мөһим өлеше дип уйлыйбыз. Шуның өчен без инде хәзер зур эш башлыйбыз республикабызның 100 еллыгына, 20 еллыгы юбилейга. Шуның өчен шушы проектларның беренчеләре алар 3-нче елга барган. Төркиядә безнең хезмәттәшлек Аллаһка шөкер үзелмәде. Без Төркия парламентының сарайларында урнашкан төрле рәсемнәр, музей экспонатлары, аларның үз коллекциялары бар, безгә китеп күрсәткәннәре һәм бүтән музейлар белән дә торабыз. Ул эш дәвам итә.